Жену порадовать? Брат, кукмара надо брать. Потушить, сварить, пожарить. С кукмара просто кулинарить. Казан, кастрюля, сковорода. Кукмара в магазинах города. Татарстанның атказанган артисты Сирина Зайнетдинова Казанда 30 ноябрь, 1 һәм 2 декабрь Чулпан мәдәни үзәгендә. Махсус кунак Татарстанның халык артисты Расим Низамов. Билетлар кассир.ру сайтында. Кассир.ру национальный билетный оператор Санкт-Петербург шәһәре Чкалов проспекты 50. Ограян 118 484 95 84. Главное – это здоровье. Поэтому «Лада» представляет программу постгарантийного обслуживания «Лада +1», чтобы у вашего автомобиля был еще 1 год под защитой, а у вас время позаботиться о своем здоровье и здоровье своих близких. Официальный дилер «Лада» «Апельсин», город Набережные Челны, Хасана Туфана, 3. Предложение действует до 31 декабря 2025 года. Это твой первенец. Ты круглосуточно с ним. Кажется, что делаешь все не так, не спишь ночами, ищешь информацию. Предпринимателям, как и молодым родителям, всегда нужны знания, чтобы не волноваться за свое детище. Пройди бизнес-обучение и узнай больше о господдержке в центрах «Мой бизнес» и на цифровой платформе msp.rf. Наше дело – поддержка вашего. Национальный проект России 0+. Болгар радиосы реклама хезмәте телефоны 570 50 95 12+. Күңел көзгесе. Хайырлы көн дуслар, тагын бер кат сәлам сезгә. Бүген күңел көзгесе тапшыруында шулай актуаль темаларга сөйләшергә тырышырбыз. Әлбәттә, актуаль дигәнем ул күңел безнең халәтендә һәм гомумән күпләребезне борчый торган мәсьәләләр хакында. Гадәттә без хатын кыз кирәк дияргә яратабыз. Ни өчен без еш әлеге сүзне кабатлыйбыз соң? Бүген әлеге сорауга да җавап бирергә тырышырбыз. Инде кунагыбызны тәкъдим итәм, психолог, хатын кызлар психологы дип әйтим әле. Алсу Әхмәтова, хәерле көн Алсу. Хәерле көн Найла, хәерле көн, хөрмәтле радио тыңлаучылар. Беренчедән бик зур рәхмәт әйтәсем килә, мине шулай күреп алып чакырганыгыз өчен. Мин бик тә дулкынланам дөресен генә әйткәндә, һәм инде бу нормаль хәл, чөнки мин монда беренче тапкыр сезнең студияда. Менә шулкадәр гаҗәп, мин сезне көндә тыңлыйм, Болгар радиосын бик яратып тыңлыйм. Һәм бүген үзем сезнең белән кара-каршы утырам. Шуңа күрә бик зур рәхмәт сезгә. Бик шатбыз, менә чынлап та татар телендә сөйләшә торган, яхшы итеп аңлата торган психологлар да булырга тиеш. Һәм минем сорауны шуннан башлыйсым килә. Ни өчен хатын кыз кирәк дигән сүзне без еш әйтәбез? Күп кешедән ишеткән бар. Сәбәбе бармы? Дөрестән дә хәзер менә бик актуаль тема, минем бик яраткан темам. Мин инде башта үзем белән генә таныштырып үтәм, кем икәнемне, минем исемем Алсу иде. Мин гап-гади авыл кызы. Арча районы Нусы дигән авылда туып үскәнмен, бүгенге көндә Биектауда яшим. Һәм инде форсаттан файдаланып, Арча районы Яңа Кенәр авылында яшәүче әти-әниемә һәм мине тавышымнан танучыларга барсына да бик зур сәламнәр җибәрәм. Бу форсатны кулдан ычкындырып булмый инде шулай. Әлбәттә, көн саен радиога килмибез. Мин инде татар хатын кызлары психологы. Әз генә сөйләп үтәм инде ничек килдем мин бу профессиягә. Мин белемем буенча бухгалтер. Ләкин бухгалтер булып бер генә ел эшләдем. Шулай да мин бу югары белемем өчен әти-әниемә бик зур рәхмәтлемен. Һәм инде һәрбер кешенең тормышында була инде менә шундый тормышны икегә бүлә торган вакыйга, шулай бит. Минеке дә ул 2020 елда башланды. Һәм мин ул вакытта үземне нәрсә коткарып калды дигән сорауга Аллаһка сыйыну беренчесе һәм икенчесе инде психологияны өйрәнү дип әйтер идем. Шуңа күрә дә мин менә шундый юл аркылы килдем бу профессияма инде һәм миңа аны тирә-юньдәге кешеләрем дә кайтара башладылар. Алсу синнән була, бу сиңа килешә дип. Ләкин бит инде тора салып кына мин психолог дип әйтеп булмый әле. Шуңа күрә мин укып чыктым, эшли башладым. Һәм инде бу миңа чынлап та бик ошый. Һәм инде шулай ук әйтеп китәсем килә, ни өчен нәкъ менә татар психологы мин үзем кризис вакытында очраштым бу проблема белән. Психологлар күп әлбәттә, ләкин мин барам да, мәсәлән, психологка күңел халәтен, хис-тойгыларны аңлатып битереп булмый иде рус телендә. Психолог бит инде ул эшли клиент биргән материал белән генә, шуңа күрә дә эшнең нәтиҗәсе мин теләгәнчә килеп чыкмый иде. Һәм мин шул вакытта уйландым, мин әйтәм, татарларның үзләренең психологы булырга тиеш.
Һәм миңа менә күптән түгел клиентым әйтә, алсу шул кадәр рәхәт булды миңа. Авыз тутырып татарча сөйләшергә дип әйме. Менә бит әле кой чакта шул хатын кыз кирәк дигәнгә әйләнеп кайтабыз инде. Чөнки сине тыңлаучы да кирәк бит әле үз телеңдә һәм сине аңлаучы да кирәк. Күбрәк хатын кызлар мөрәҗәгать итәме? Сүздә юк, аңлаучы кирәк. Психологның нәкъ менә төп асылы да шунда дип әйтер идем мин, нәкъ тә менә аңлау. Чөнки бөтен кешегә дә барып күңелеңне ачып булмый беренчедән, әйме? Хатын кыз кирәк дигәннән, ни өчен ул хәзер шулай актуаль? Хатын кыз өйдә ял итми, Наилә. Хатын кыз ял итә башка урында. Өйгә инде ул Эшләргә кайта. Менә бу бөтен негативтан арынып, яхшы энергия белән тулыланып, ире янына, инде ул балалары янына яхшы кәефтә менә шулай кайтырга тиеш. Өйгә эшләргә кайта дөрестән дә. Кайда тулылана ул? Ул тулылана әлбәттә башка хатын кызлар янында. Хатын кызны бар дик, хатын кызны гына аңлый. Кирәкми иллюзияларда яшәргә, анда хатын кызны ират аңларга тиеш дигән. Юк, тиеш түгел. Без иратны аңламаган кебек, ират та хатын кызны аңларга тиеш түгел. Һич кенә дә. Гомумән беләсең, гаиләдә тиеш дигән сүз күп әйтелә. Бер кешегә бер кеше тиеш түгел бит инде. Тиеш түгел. Берәүгә бер нәрсә дә тиеш түгел. Кемдер тиеш дип яши. Дөрес түгел бу, әйме? Юк, алай дөрес түгел. Мыек очына чырнап куярга бик кирәк инде ул һәрбер кешегә дә шулай бит. Һәм беләсезме, менә психологка бар дигәч, мин псих түгел бит диләр, ир-егетләр бигрәк тә, әйме? Күбрәк шуңа хатын кыз барадыр инде. Инде ир-егетләр бит инде ул теге технический эшне күбрәк башкаралар, әйме? Теге хисләргә бик бирелмичә. Ачылып та китмиләр инде алар. Ну ирләр хисләргә бирелеп утырса, ул тормыш бармас иде дә инде кирәгенчә. Хатын кыз инде ул күбрәк хисләр турында. Шуңа күрә дә әлбәттә күбрәк хатын кызлар килә. Һәм мин әйтер идем, өйдәге эмоциональ фонда бит ул нәкъ хатын кыздан тора. Ир тышкы политика өчен җавап бирә, хатын кыз ул өйдәге эмоциональ эчке фон өчен җавап бирә. Шуңа күрә әйтер бит әле, гаиләдә хатын кыз бәхетле булса, бөтен дөньясы бәхетле була дип әйме? Шулай. Шуңа күрә дә хатын кыз үзе белән эшләргә тиеш. Беренче чиратта иренә бәйләнергә тиеш түгел. Ирне дус кыз иттереп карау тоже дөрес түгел менә. Теге иргә бөтен әйберләр сөйләп бит инде. Юк, дус булырга тиеш ул ират ролендә. Менә дус кызга сөйләгән кебек иттереп, аңа бөтен әйберне дә сөйләү шулай ук бик дөреслеккә туры килми. Бер кеше бәлки хәзер килешмәскә дә мөмкин, ничек инде син бит инде бер гаилә, бер бөтен буласың, ничек сөйләмисең инде дип әйтергә дә мөмкиннәр. Сез аңлата аласызмы аны менә? Ни өчен? Әйе, әлбәттә бөтен әйберне сөйләшеп алып барырга кирәк, тормышны сүздә юк. Тормышның җайлы баруы шуннан тора да ул. Бәлки ул теге яшәү, акча мәсьәләсе, тәрбияләү мәсьәләсе. Шул турыда күбрәк. Хисләр менә алар турында ират белән сөйләшергә, ләкин шомасын белеп дип әйтик инде. Шомасын белеп шулай. Чөнки ират ул аңлый хисләр белән түгел, ул эш белән аңлый, действие белән. Әгәр дә хатын кыз менә үзенең нәрсә хис иткәнен әйтеп тә һәм шуны эш белән дә күрсәтә икән, менә ул вакытта ират аңлый. Ничек аны эш белән күрсәтергә? Мәсәлән, ирегез дә сезгә әйтте ди, сезгә ошап бетмәгән сүз, яки анда авыр эшләде инде, ниндидер сүз әйтеп. Сез аңа әйтәсез, миңа бу сүзне ишетергә авыр булды. Һәм шулай дип әйттегез, ләкин аның кырында каласыз. Ютасыз эшегезгә әйттегез, ләкин кырында каласыз. То есть эш белән күрсәтмисез. Менә ул аны аңламый. Менә мәсәлән, сезгә китереп суктылар, сез бит инде ул җирлектән китәсез. Сезгә авыр ясадылар, әйме? Әгәр дә сез анда каласыз икән, кеше аңламый сезгә авыр икәнлеген. Ул барсы да яхшы икән моның белән дип. Сугырга була дияргә мөмкин. Сез икенче битегезне китереп куясыз. Ул суккан кешегә. Менә шулай килеп чыга. Бу хатын кыз үзенең югары бәясен төшерү буламы инде бу ничегрәк? Мәсәлән, колай икән, әле күп вакыт менә хатын кызлар кыйный икән, ярата дип гафу итә, менә анысы да бар бит әле. Димәк, хатын кызның халәте шундый, үз бәя дигән әйбер юк эчендә. Яки ул бик түбән. Шуннан тора, шуннан күтәрергә кирәк бит, әйме? Ул аны күтәрергә кирәк, аның өстендә һичшиксез эшләргә кирәк гомер буе. Ул теге менә шундый бәлкем стереотип та бардыр инде, әйме теге. Менә хәзер мин психологка берничә консультациягә барып киләм. Менә шушы сорауны җавап салам. Аннан соң инде җай гына яшәячәкмен калган гомеремне. Юк, алай түгел. Ул гомер буе эшләнә торган әйбер. Менә бер уровеньга мендегез,
Аннан соң инде икенчесе башлана. Менә шулай бар. Әйе. Менә ныклы гаилә кору өчен нәрсә эшләргә кирәк? Бүгенге көндә менә әйтәләр бит әле барбер. Мәсәлән, син гашык буласың, бәлки ул синең социаль статусың да туры килмидер. Акчаны сез төрлечә, мәсәлән, кемдер югарырак бәя хезмәт хакы ала, кемдер әзрәк. Аңа карарга кирәкме? Әллә инде гашык булдым да башым әйләнде буламы? Бу ныклы гаилә кору өчен. Ныклы гаилә корыр өчен барысында ярда сөйләшергә кирәк. Иң беренче чиратта инде. Аннан соң инде әлбәттә тормыш барышында да барысында сөйләшеп барырга кирәк. Һәм күп проблемалар чыган аилә кешенең үз-үзен якламау аркасында бигрәк тә хатын-кызның инде. Чөнки ачыктан ачык үзеңнең хис тойгыларың турында әйтү, ул бик авыр әйбер. Ул менә русча әйтеп әйткәндә уязвимость дип әйтәбез инде. Үзеңнең көчсезлегеңне күрсәтү. Ул бит куркыныч булырга мөмкин. Шуңа күрә психика менә шул рәвешле саклана. Димәк, аңа кайчанда булса, менә шул көчсезлеген күрсәткән өчен авыр эшләгәннәр. Ул күрсәткән, мәсәлән, кичкенә вакыттагы травма булырга мөмкин анда. Мәсәлән, әтиәнисенә әйтте ди кичкенә бала, мин куркам караңгыдан. Һәм әтиәнисе, мәсәлән, кит инде, шуннан да куркалар, менә әйдә куркып торма менә. Гадәттә шулай үскәнбез, без дә балаларны шулай үстерәбез хәзер. Әтиәни инде аны теге яхшы ният белән әйтә, әлбәттә, ләкин ул баланың шулай күңеленә кирип кала һәм психика хәтерләп кала, юк, ачылырга ярамый, үзеңнең көчсезлегеңне күрсәтергә ярамый, алайса миңа авыр эшлиләр. Шуңа күрә саклана аннан соң. Без балалар темасын сөйләп киттек, әле күптән түгел бер айлык шундый бер зур фаҗига булды. 5 яшьлек бала үзенең никәшен месең 1 айлык никәшен тәрәзәдән ыргыта. Монда әлбәттә ул шок хәлендә булды бөтен кеше. Менә монда әтиәннәргә нәрсә әйтә аласың? Бар сез дә ишеткәнсездер инде ул хакта. Ишеттем, дөрестән дә бик аяныч, кызганыч хәл. Мин әйтер идем, Наилә, монда инде мондай хәлгә килеп җиткән икән. Күп әйберләр күз уңыннан үткәрелгән, йотылган, игътибар ителмәгән. Монда инде без белмибез, әлбәттә, нишкәлекләрен булган хәлнең анда бала нинди хәлдә булган, ул кичкенәсе елаганмы, тыныч кына йоклап ятканмы, әнисенең нинди хәләт булган, әтиләре эштә булган диләр бит инде. Шулай да нинди эмоциональ фон булган иде. 5 яшьтә инде бала, ул инде аңларлык хәлдә. Аңлатырга кирәкме? Менә бу аңлатырга кирәк, әлбәттә, туганчы ук башларга. Менә икенче бала алып кайтачагын белүгә үк әтиәни аңлата башларга тиеш. Һич кенә дә ярамый чагыштырырга инде, әлбәттә, балаларны. Менә ул синең уенчыкларыңны алачак, синең уенчыкларыңны биргә тиеш буласың дигән әйберләр әйтергә ярамый, әлбәттә. Чөнки бала үзенең мохитен саклау өчен дә шулай эшләргә мөмкин. Менә беләсезме, әле коллега тапшыру башланганча коллега белән сөйләштек бит, ике бала менә рәттән таптым ди, күбрәк игътибарны мин зуррак балага бирә идем ди. Бу дөрес дип уйлыйм мин. Ничек? Ул бит инде 1 айлык бала, әле ул ашый да йоклый. Ул берәр дә белми бит. Менә 5 яшьлек күрә. Дөрестән дә менә бик мөһим балага теге кирәкми аның белән көне буе утырырга, ул количествода түгел, качествода. Сыйфатлы ул моментта сез бергә дә теге отвлекаться итәргә тиеш түгел. Хәтта телефонны да кырыйга алып куеп, бөтенләй кырыйга, бары тик баланың кызыксынуларын уртаклашып, шулай торбаның белән вакыт үткәрергә кирәк. Монда әти роле дә булырга тиештер инде. Хатын-кыз өйдә 2 бала белән ул арада бит инде аңлап бетерергә кирәк. Шул аңлауга кайтып калабыз инде. Хатын-кызның бит әле депрессиядә була ул вакытта. Монда да менә хатын-кызның нинди хәлдә булуын без белмибез, ләкин ниндидер экстремаль хәл булгандыр. Әлбәттә, тирә-янындагы кешеләрдән ярдәм сорарга уялмаска кирәк. Менә ул әйбер дә бар әле бездә. Без ярдәм сорый да, кабул итә дә һәм тәкъдим итә дә бик белеп бетермибез әлегә. Менә аннан шулай ук уялмаска кирәк ярдәм сорарга. Менә манипуляция дигән әйбер бар. Ул мөнәсәбәтләрдә бик күп күренә, ул мәсәлән ират тарафыннан булырга мөмкин күп очракта. Дөрес әйтәмме? Монда инде шулай ук менә хатын-кыз үзенең дөньясын дип әйтәм инде, үзенең ичке дөньясын яклый белергә тиеш һәм калырга ярамый, кайда сиңа авыр эшлиләр. Аның инде үзенең теге техникалары бар, әлбәттә,
Әлбәттә, ярдәм сорарга кирәк, белгечләргә мөрәҗәгать итәргә кирәк андый вакытта. Үзең генә калырга ярамый һич кенә дә бу әйбердә. Менә тәнкыйтькә килгәндә, хатын ирен тәнкыйтьләре мөмкин, ире кеше алдында хатынын анда мыскыл итә дип әйтмим, ләкин ниндидер шамаган сүзне әйтергә мөмкин кеше алдында. Ул очракта. Сөйләшергәме? Очракта нәрсә эшләргәме? Утырып сөйләшергәме ул очракта? Утырып сөйләшергә. Әлбәттә, беренчедән менә тәңгәл килергә тиеш хисләр, уйлар, сүзләр һәм гамәлләр. Сез әйтәсез икән, мәсәлән, хәтта ул менә балалар белән дә сөйләшкәндә, мәсәлән, нинди генә очракны әйтик микән инде. Мәсәлән, син әйдә савыт сабаны юып куй бүген. Әгәр дә син савыт сабаны юмыйсың, мин иртәгә ашарга пешермим, мәсәлән, менә примитив кына. Кем әйтер микән ул сүзне белмәйм. Бәлки әйтмәсләр дә инде, менә башыма килгән беренче мисал инде, ләкин ярар инде, кирәк бит инде ашарга пешергә дип пешерә, мәсәлән, хатын-кыз. Бу бит инде әйткәнен эшләмәде. Сүзендә Аңа тормый. бит икенче ел ышанып булмый. Сүзендә тормады. Менә бу линия четко барырга тиеш. Хис, уй, сүз, гамәл. Бу әйтер бит үзенең шикләрен булырга тиеш дип сакларга дисәң. Ана нинди гайла була инде ул диючеләргә нәрсә? Сен шикләр дибез. Менә әйтәбез, личный границы. Үзеңнең шикләрен булырга тиеш. Синең ирең алдында да, анда хатының янында дип әйтегәндә. Күп кеше әйтә, ничек гаиләдә шикләр була аласың ул ди. Шикләр була ала, шикләр була алмый, шул очракта партнерлар слияниедә булганда. То есть алар бер-берсен айрым шәхесләр итеп күрмиләр, бары тик менә без бер бүтән генә, айрым без яши алмыйбыз. Хатын-кызның үзенең кызыксынлары, үзенең дөньясы, дуст кызлары, бара торган урыннары булырга тиеш, хәтта аларның эшләре дә айрым булырга тиеш. Ул димәк бер бүтән дөрес түгел дисең инде. Һәр бер кеше шәхес айрым булырга тиеш. Әлбәттә. Сәламәт мөнәсәбәтләрдә менә шулай. Әлбәттә, тыңлаучылар бәлки килешмәскә дә мөмкиннәр инде сезнең белән күп очракта, шуңа булай тегеләй дип әйтмибез, ләкин менә психологик яктан менә Алсуның фикере шундыйрак. Безнең тапшыру кара шул кадәр тиз уза да китә. Менә ахырына якынлашып та бара икән әле. Соңгы, әгәр дә күзәтләргә карасак, социологлар гаилә 3 елдан соң, 5 елдан соң кризис кичерә диләр. Бу дөресме һәм ни өчен? Нишләргә бу очракта? Бу дөрестән дә гомумән менә мөнәсәбәтләрне алганда, анда 4 төрле этап үтелә. Беренчесе ул атап үтәм инде, ул созависимое, русча әйткәндә инде, теге терминнарны әйләндереп булмый. Созависимое, менә как раз без бер бүтән дигән әйбер инде, шундый халат. Аннан соң инде китә бераздан контрзависимое отношение. Монда инде һәрбер партнер үзен белдертә башлый. Минем фикерем әйтә, мин дип әйтә башлый. Аннан соң независимое, то есть алар икесе айрым кешеләр. Һәм инде взаимозависимое, монсы инде сәламәт мөнәсәбәтләр, монда инде икесе дә аларга айрым да рәхәт, бергә дә рәхәт. Кыскача әйткәндә шулай. Менә аңа еллар үтү белән киләләр, менә шулар арасында кризис бар. Менә шуларны үтә икән, пар. Менә шушы взаимозависимое отношениягә, сәламәт мөнәсәбәтләргә киләләр. Ничек саклап калырга? Менә 2 минут вакытыбыз калды, шунда әйтеп өлгерсәгез. Ничек саклап калырга гаиләне? Сөйләшергә барсында, үзеңнең хис-тойгыларыңны уялмыйча, курыкмыйча әйтергә, моны өйрәнеп була психологлар белән, аңа кимендә 2 ел кирәк Наилә. Үзеңнең хисләреңне честно әйтү өчен дип әйтәм инде русча. Курыкмыйча әйтер өчен. Бу инде туры бөтен кеше психологка барга кирәк дигән сүз түгел. Монда китаплар да ярдәм итә, китаплар да укырга. Китаплар да ярдәм итә, әлбәттә, ләкин теория белән практиканы алып барырга кирәк. Мисаллар белән, менә шулай булганда шулай эшләргә кирәк дип аңлатырга кирәк, күп очракта. Кешеләргә. Менә бер тыңлаучыбыз монда язган, миңа бик кирәк Алсу дигән, якташым да икән әле дип язган бер тыңлаучыбыз сәлам әйткән. Тагын бер тыңлаучыбыз Алсуны кочаклагыз әле дигән, минем исемдә. Менә бит ничек хатын-кызга хатын-кыз кирәк дигәнчә, бу шундый җылылык хиссе һәм чынлап да сезгә сәламнәр җиткергәннәр. Алсу, рәхмәт очрашуга килгәнегез өчен һәм чынлап да бер тапшыру кысаларында гына без бөтен темага да сөйләшеп тә бетерә алмадык, тик шулай да әз генә менә һәрберсенә тукталырга тырыштык. Бу инде тагын киләсе тапшыруда очрашырга бер сәбәп булып торыр, айрым темалар әле тыңлаучыларыбыз
мындай инде актуаль темаларны, сорауларны бәлки язырлар да, анан мен сезгә аларны җибәремен, ярыймы? Яхшы, миңа да җитеп бетмәде. Барыгын да шаклыйм, бик зур рәхмәт. Бүген бездә кунакта психолог Алсу Әхмәтова булды. Тапшырны мин Найла Гыйбадуллина алып бардым. Дуслар, психологларга барга курыкмагыз һәм гомумән менә үзегезгә генә яшеренеп, үз ишегезгә генә бикләнмәгез. Кешегә кеше кирәк дип мин күңелсез тапшыруында әйтергә яратам, чынлап та без бер-беребезгә кирәк. Һәм без ялгыз түгел. Саулашабыз сезнең белән. Сау булың.